Алло, тыңлайм. Әйе, мен мұнда. Қойда, мен сізні көрмейм. Әйе, кебе тартымда. Yok, ішінде түгел, орамда. Мұнда андай қызыл машина yok. Belki başka bir подъездадыр. Сізні нешік танырға? Кыяфетіңіз нейінді? Әйе, орташа болды ма? 40-45 яшьләрдә? Жирен шәшле? Yok, bu siz түгел. Хәрле көн, сіз кірмәз боласыз, шулай бит? Әйе, әйдәгіз. Мұнда мы? Yok, тыңда. Мына юну бүлмәсе, аш бүлмәсе, шилтер яңа, келәм яңа, фатир чиста, зал бик иркен, китап киштәсен тегендә куярга кирәк. Песиләр кечкенә балалар ярамый. Айына 15 мең сум. Айның беренче көнендә түләргә. Ризамы? Миңа уйларга кирәк. Мин сезгә иртәгә шалтыратам.